Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Адилия Бұрханова. Бүгінгі шығарылышының мұхим темалары турында қысқаша. Улы Батырас ауылында 136 елдік тарихы болған шеркеу яңартыла. Хәрбиләргә маскировкалау шилтәре үрү өчен эшче куллар керек. Зей кызлары автоледи бәйгесендә катнашты. Руль артына отырған гүзәл затларның машина йөртү усталыгын тикшерү максатына Зейдә ел сайын автоледи бәйгесе оештырыла. Ярышта юл кагыйдәләрен яхшы белгән ханымнар һәм туташлар катнаша. Быел да әлеге чара Зей политехник колледж базасында узды. Машина йөртү ярышында безнең төшерү төркеме булып кайтты. Зей гүзәлләре машина йөртү усталыгы буенча ярыша 15 еллык тарихы булган автоледи бәйгесендә быел 12 хатын-кыз катнашырга теләк белдергән. Автоледи – это не только участницы, это еще мамы, это жены, это не 12 человек, а 12 семей как минимум. То есть профилактика детского дорожного транспортного травматизма, как говорит у нас начальник ГАИ на первом месте, здесь налицо в самом лучшем проявлении. Автоледи 2023 бәйгесендә катнашучы кызларга ЮХИДИ идарәсе башлыгы Рамиль Гарифуллин да уңышлар теләде. Данный конкурс проводится у нас ежегодно. Уже некоторые, я смотрю, конкурсанты не в первый год уже участвуют в этом конкурсе и знают все правила. Данное мероприятие проводится согласно реализации программы 2014-2025 «Безопасные автомобильные дороги». Бәйге 2 этаптан торды. Беренче өлештә кызлар юл йөрү кагыйдәләрен ни дәрәҗәдә белүләрен сынадылар. Икенче этапта исә конкурста катнашучылар машина йөртү усталыгын күрсәттеләр. Галина Шайдуллинаның машина йөртү стажы 5 ел, тик шулай да бәйге алдыннан кагыйдәләрне яңадан искә төшерергә туры килде ди ул. Отпуск вакытында авылдан йөрергә туры килде. Шуңа күрә хәзер авыл белән Зей арасында йөрим эшкә. Әкрен генә шәһәр буйлап та йөрим. Әлмәткә дә барабыз, Чаллыга да барган бар. Әкрен генә правилаларны кабатлыйбыз, өйрәнәбез дигәндәй. Бәйге җиңүчесе дип быел да Светлана Миниханова табылды. Ул 3нче ел инде автоледи исемен ала. 2нче урында Динара Гыйльманова, 3нчедә Виктория Захарова калды. Җиңүче исә Зейданын Әлмәт шәһәрендә үтәчәк зона этабы конкурсында яклый. Адилия Бұрханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Республикада язгы чакырылыш кампаниясе тәмамланды. Бу юлы Зей районыннан 50дән артык егет хәрби хезмәткә китте. Бу хакта без хәрби комиссар Айрат Әгъләмҗановка мөрәҗәгать иттек. Апрель айында башланган хәрби хезмәткә язгы чакырылыш тәмамланды. Бу юлы Зейдән 50дән артык егет армия сафларына китте. Весенняя призывная кампания прошла по плану. Мы к призыву готовились заранее. Призывная комиссия и медицинская комиссия работали согласно графика, без сбоев, и задание выполнили на 100%. Быелгы язгы чакырылышта үзгәрешләр булмаган. Армиягә чакырылучыларның яше һәм хезмәт итү вакыты шул ук. Алар 1 ел хезмәт итәчәк. Унлап егет Зей шефлыгында булган Әстерхан өлкәсендә хәрби бурычын үтәячәк. Әтияниләр борчылмасыннар, егетләрне махсус хәрби операция урынына җибәрмәячәкләр. Урта яки югары һөнәри белемле гражданнар шунда ук контракт буенча хәрби хезмәткә килешү төзи ала. В настоящее время идет набор на военную службу по контракту. Обращается очень много ребят. Думаю, район выполнит задание, поэтому сейчас и по категориям, которых можно призвать, намного увеличилось. Адилия Бұрханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Теге авылы җирлегенә караган Улы Батыраста Михаил Архангел ширкәвенең 136 еллык тарихы бар. Хәзерге көндә ул ташланды хәлдә. Изге күңелле кешеләр ярдәме белән менә 3нче ел инде храмны яңарту эшләре бара. Улы Батырас авылында янәдән ширкәү шыңы яңгыраячак. Храмны төзекләндерү эшләре 3 ел элек шушы авылга кайтып йөрүче Юрий Рябов тәкъдиме белән башлана. Биредә хәзер бинаның гөмбәзен яңарталар. Очистили купол, был большой слой дерна, трава была по пояс росла. Вот это мы все очистили. Кирпичи выпадали, мы это все заложили, оштукатурили. Сейчас мы в данный момент железним жидким стеклом.
Храм төбәсендә еллар дәвамында кеше биеклегендәге үлән агач куакларга кадәр үскән була. Өмәләр уештырып булдыра алганча чистарталар. Яңарта торгач стенадагы изге сүрәтләр фрескаларга кадәр килеп чыга. Могҗиза белән аларга кадәр сакланып калган. Хранились у нас фрески Престой Богородицы покрова, вот по центру. Это то, что вот, различимо вот на сегодняшний день. Слева у нас вот архангел на северной стороне храма. Архангел. Не знаю, Михаил, скорее всего, архангел Михаил. Авыл башында урнашкан Михаил Архангел ширкәве 1887 елда төзелгән. Совет власте чорында ширкәү ябыла. Бинаны авыл халкы склад итеп куллана башлый. Бу ширкәү рус бароккысы стилендә төзелгән. 25 ел дәвамында Италия архитекторы һәм җирле халык ярдәме белән җиткерелгән булуы мәгълүм. Төзелеш өчен ташларны куышлыктан пычкы белән кисеп алганнар, дивар өчен кирпечне исә елга буенда махсус төзелгән заводтан ташыганнар. Цементлы эремә урынына һәр хуҗалык ай саен 10 дистә йомырка тапшырган була. Яңартучылар Аллах йортының һәр детален саклап калырга тырыша. Уникальная тоже лестница колокольни, вы видите, да? Как бы такие средние века, то есть все из камня. Здесь ничего не ремонтировалось, все это все родное еще. Ширкәү торгызылып, Олы Батыр аслыларны үзенә җыяр дип өметләнәбез. Аның элекке мәхәббәтлеген кайтару өчен шактый күп тырышырга кирәк әле. Бинаның эчке ягында башкарыласы эшләрдә күп. Шуңа күрә Юрий Рябов изге күңелле иганәчеләрнең ярдәмен көтә. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Зей халкы хәрбиләр өчен чираттагы гуманитар ярдәмне җибәрергә әзерләнә. 8 ай дәвамында шәһәрнең бер урамында маскировкалау шелтәре үрү пункты эшли. Шелтәр әзерләү өчен материал җитәрлек, тик эшче куллар кирәк дип оештыручылар. Хәрбиләр өчен маскировкалау шелтәрен үрү өчен Зәйдә Елена Хисаметдинова башлап җибәрә. Тиз арада бу эшкә битараф булмаучылар да кушыла. Искәртеп узык, әлеге шелтәрләр сугышчыларның хәрби техникасын каплау һәм үзләре яшеренер өчен кулланыла. Элек тасмаларны кайчы белән кисеп әзерләсәләр, хәзер биредә эшләүчеләр яңа баскычка чыкканнар. Махсус җайланма ярдәмендә кисәләр. Моңа кадәр һәркем өеннән караңгы төсләрдәге тукмалар алып килгән. Хәзер исә кирәкле материалны төргәкләрдә махсус кайтарталар. Она очень легкая, имеет пропитку, не мокнет, не намокает. Как бы очень легкая, идеальная вообще. И выходит нам более-менее дешевле. 8 ай дәвамында кызлар 600-гә якын шелтәр әзерләп озаталар. Тагын алар маскировкалау киемнәре тегә башлаганнар. Эшләү өчен кирәкле шартлар бар, материал да җитәрлек, тик эшче куллар гына җитми диялар. Каждый день у нас приходит человек 10-15, бывает меньше. В основном утром, потому что не так жарко, бабушки придут, поплетут до 12 часов. После 12 у нас практически пустой цех. 1-2 человека. Вечером приходит тоже еще 2 кто-нибудь, кто вот после работы, девочка. Некоторые прям до 5 работают и стабильно сюда. Бирегә килеп эшли алмаучылар өйләрендә булдыра алганча ярдәм әзерли. Без барында гына изге күңелле ханым хәрбиләр өчен эчке киемнәр тегеп алып килгән. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зей хәбәрләре. Бүген православие динендәгеләрнең Казанская бәйрәме аны район күләмендә иртәгә 22 июльдә Яктыкүл авылында билгеләп үтәчәкләр. Бәйрәм программасы хакында тулырак киләсе видео язмада. Петро бәйрәме шаукымы узарга да өлгермәде, зәйлеләр икенче дини бәйрәм Казанскаяны билгеләргә әзерләнәләр. Быел ул гадәттәгечә Яктыкүл авылында узачак. Программада Казан шәһәр филармониясе җырчысы, якташыбыз Ясмин чыгыш ясаячак. Шулай ук зәй үзешчәннәре, фольклор коллективлар матур җырларын бүләк итәрләр. Әлмәт шәһәре вокал һәм халык бию ансамбльләре килер дип көтелә. Шулай ук халык уеннары, спорт ярышлары, җәйге учак ягу, фаер-шоу булачак. Бәйрәм чарасы салют белән тәмамланачак. Зәйлеләрне һәм шәһәребез кунакларын 22 июльдә кичке сәгать 6-да Яктыкүл авылында көтәләр. Шуның белән атна ахырына булган хәбәрләр чыгарылышы тәмам, тагында күбрәк мәгълүмат белән сез Зей яңалыклар сайтыннан таныша аласыз. Ә мин сезнең белән сау булашам, сау сәламәт булыгыз.